мұхтарым тамашашыларыбыз. Татарстан яңалығы Сыр ТВ каналында сіз татарлар тапшыруын парисыз. Студияда мен Роза Дятулина, бүгін біздің программада. Милли Шура Президиумның шираттағы отырышы ұзды. Милли тұрмыш һәм дин 9-нче бүтін Россия дин әһелләре форумына әзерлек һәм милли мәгариф. Нәкъ менә шушы темалар буенча фикер алышты катнашучылар. Садри Максуди изләре буйлап Төркиядән Илсур Нафиков. Бүген без сезнең белән хокук факультетында ачылган Садри әфәнде Максудов исемен йөрткән хокук тарихи үзәгендә гизеп андагы профессорлар белән күрешү мөмкинчелегебезне таптык. Татар кызы 2018 исеменә кем лайык? Иң беренче ул әлбәттә татар телендә камил итеп сөйләшергә тиеш. Халкыбызның милли гореф-гадәтләрен белергә тиеш, йолаларын белергә тиеш һәм әлбәттә үзен күрсәтә белергә тиеш әлбәттә сәхнәдә. Төмәндә Бәрәкәт Хәйрия фонды үз эшен башлап җибәрде. Бәрәкәт дигән фонд инде безнең төмәндә безнең татар бизнесменнарыбыз белән оештырылган. Тапшыруыбызны Тарихи Ватан сәхифәсе төгәлләр. Казандагы Мемориаль Жиңү паркы башкалабызның Яңа Савин районында Ямашев проспекты белән Бондаренко урамы киселешендә урнашкан. Татарстан Республикасы премьер-министры урынбасары Бөтендөнья Татар Конгрессының Милли Шура рәисе Уасил Шайхразиев җитәкчелегендә Милли Шура президиумның чираттагы утырышы узды. Киңәшмәдә 6-нчы Бөтендөнья Татар Конгрессы съездында сайланган һәм расланган президиум әгъзалары катнашты. Алар 9-нчы Бөтенроссия татар дин әһелләре җыенына Бөтендөнья Татар Конгрессының 7-нче чираттан тыш съездына әзерлек эшләре һәм башка мәсьәләләр хакында фикер алышты. Тулырак Ләйсәнә Садретдинова репортаж. Милли тормыш һәм дин 9-нче бөтен Россия дин әһелләре форумына әзерлек һәм милли мәгариф. Безнең әти-әниләр белән 3 ел моңарчыга зур бер бурычларның берсе булып торадыр. Бу бурычлар хәзер безнең икеләтә, үчләтә уңларда артты. Безнең изге урыннар дип саналган изге шишмәләр, каберлекләр бик күп, әмма ләкин алар әле татар дөньясында барланмаган. Ул безнең дә эш. Безнең Татарстан күләмендә һәм конгресс күләмендә дә ничек без ярдәм итәргә тиешбез. Без исә нәкъ менә аларның фикеренә таянып эш иттек. Утырышны җитәкләгән Васил Шайхразиев иң беренче итеп татар халкын борчыган тел мәсьәләсенә тукталды. Сүзне Казанның 2-нче татар гимназиясе директоры Камария Зиннур кызы Хәмидуллина алды. Бу укыту планнарында бүгенге көндә каршылыклар салына. Мин уйлыйм, җәйге көннәрдә бу турыда уйларлар һәм үзгәрешләр керер дигән уй бар. Бүгенге көндә без үзебез шәхсән 5-нче вариант буенча эшләр ятабыз. Көзге вакыйгалардан соң без шушы вариантны сайладык. Туган телдә укыту һәм тәрбия эшенә әлегә кадәр каршылык булмады. Менә мин үзе безнең тәҗрибәләр чыгып әйтәм. Тел һәм милләт язмышы хәзер аеруша милли мәктәпләрдә фәннәрнең ана телендә укытуга бәйле. Бу җаваплылык бүгенге вәзгыятьтә тагын да кискенләшә һәм җитдиләнә. Һәм укытучы кадрлар әзерләү белән безнең Россия хезмәтен шөгыльләнергә тиеш дип санарга кирәк. Милләтләр моны таләп итеп куярга тиешләр дип күренә, аңлашыла. Гел шигенү бу мәсьәләдә яхшылыкка җиткерер дип уйлаймын. Шуңа күрә мәгариф министрлыгы августтагы ПЕД конференция үткәргән вакытта чит өлкәләрдәге килгән бөтен безнең татар гимназия мәктәп директорлары белән менә шушы татар телен саклап калу, әтиләр җиткерү өчен аңлату һәм аңлашулар булырга тиеш. Билгеле, бу мәсьәлә буенча президиум әгъзаларының кайбер сораулары да яңгырады. Ульяновск өлкәсе Иске Кулат районы башлыгы Ганиев Эдуард Әнвәр улы яңа уку әсбәпләре хакында белеште. Татар районы и учебниклары. Алар регионнар эчендә булачаклар, алар федераль исемлектә, федераль реестрга программасы сентябрьдә инде керә, димәк сентябрьдан соң аның дәреслекләре дә эшләнәчәк. Шул ук вакытта менә читтәге татарлар, регионнардагы татарлар, алар татар мәктәпләрен күбрәк ачу, татар балалар бакчаларын күбрәк ачу мәсьәләсен үзләре кайгыртырга тиешләр. Алар җитәкчеләренең генә эшләре ничек саклап калырга, ул безнең дә эш. Безнең Татарстан күләмендә һәм
конгресс көлемінен де нешек біз ерлі митерге тейішміз, аларға соқлап қалу үшін. Инді отырышта она тілін оқыту мәселесі хақында яңғыраған фикірлерге нәтиже ясасақ. 19 июнде Дәулет Думасында милли тілдер турында сұрауларын көтерділер. Нинди қарарға біз келдік? Хәм бұ бізнің қарарымыз, шушы біз бүгін қабыл еткен закон проектының постановлениесінде де қаралған, анда язылған туған тілдер, дәулет тілдері бүгін күнде неше кетіп, бізнің оқыту программаларын түп үлішінде, мәжбүрі үлішінде бола, шул келіш аларында болашақ. Бір кемде ол аларын аннан алып бәріге алырға жиынмай. Міне бұл турада шушы біздің дәулет думасының қарарында язылған. Алырға жиынмай, бәлкі сөз бара, шушы өзгерткен вақытта біз балаларға, ата-аналарға шушы туған тіл сағатларында нинди тілде аны үйренесілері келе, шул тіліні сөйлеп алу үшін оларға ерікті құқық береміз деген юнештегіне іш барашақ. Біз енді 30 күн ішінде бүтін депутатлар аша өзіміздің тілеклерін білдіріп, біз айтамыз енді татар тілін, милли тілін өткеру мәжбүрі болашақ, һәм шулай болашақ та, ләкин әти әнелер үшін ол сайлау яғынан болашақ. Шуңа күрі дәулет, Алла берсе бұл закон қабыл етілгеннен соң, біз айтамыз енді татар тілі һәм бүтін милли тілләр дәулет тілінен яғынан мәжбүрі болып қаларға тиеш. Ләкин мәжбүрі болса да әти әнелері өзләре сайлап алырға тиешлі. Милли шура президиумының шираттағы отырышы 19-21 июль көннәрендә Қазанда узачақ, дин әхелләре форумына әзерлік хақында фикер алышу белән дәвам итте. Бұл форум бик мөһим, анда ел сайын мингә якын дин әхеле килә, 4-8 эшләячәк, анда инде дини һәм милли мәгариф системасы бүгінгі күнде нинди проблемалар алдында тұра, нинди нәтижелер ясарга мөмкин. Моннан 5 ел элек без инде концепция қабыл иткән идек. Менә ислам дининең үсеш концепциясы. Ул да инде кызганычка каршы атылып бара, аны да хәзер инде яңартып, аны да эшләтеп җибәрергә кирәк. Быел форум чаралары 7-нче чираттан тыш съезд белән бергә үрелеп узачак. Ул уставка үзгәрешләр кертү белән бәйле. Анда һәр оешмадан берәр делегат чакырылган. Съезд 3 көн дәвам итәчәк. Ләйсән Садретдинова, татарлар, Казан. 20-ші yüzbaşı Татар дөньясында Татар милли мәгарифін яңаша өзгертіп құруға, дини ішлерін реформалаштыруға, уақытлы Татар мәтбуғатын барлыққа кетіруге, ғымымен шулар аша халықның милли аңын өстіріп, милли ғырулығын уятып, юғалқан дәулетшілігін тұрғызырға ұмтылған милли харакат барлыққа келе. Садри Максуди татар милли хәрәкәтенең төп идеологларының берсе була. Аның белеме, сәяси кыйбласы, Россия сәясәтендә тоткан урыны һәм эшләгән эшләре башкалардан шактый аерылып торган. Илсур Нафыйков Төркиядә Садри Максуди изләре буйлап йөрде. Хәзер сүз аңа. Татар милләте һәм татар иҗтимагый хәрәкәте өчен аерым бер урынга лаек булган һәм зур роль уйнаган Садри әфәнде Максудов 1925 елда Мустафа Кемал Ататүркнең махсус чакырылуы белән Анкарага килә. Шул вакыттан башлап аның барлык эшчәнлеге төрки дөньясының тарихы, төрки телләр һәм хукуки мирас белән бәйле иде. Истанбулга килүе белән Истанбул университетында хукук факультетында укыта башлый. Һәм инде күп профессорларның әйтүенә күрә, хукук тарихының башында торган исемләрдән берсе. Бүген без сезнең белән хукук факультетында ачылган Садри әфәнде Максудов исемен йөрткән хукук тарихы үзәгендә гизеп, андагы профессорлар белән күрешү мөмкинчелеге безне таптык. Әйдәгез, бергә күзәтеп алыйк. Садри Максуди 1925 елда Төркиягә килү белән мәдәни ва иҗтимагый тормыш агышына актив кушылып китә. Милли бәйсезлек көрәшчесе итеп күрәне Мустафа Кемал Ататүрк. Төркиянең харитадагы яңа бер дәүләт буларак ясаган тәүге адымнар милли этник кыйммәтлекләрне саклау максатларына ирешергә дип ясала. Бу елда Садри Максудиның өлеше бик зур. Сәясәтче, хукук белгече, тарихчы, тел саклыгы өчен актив көрәшче буларак үз эшчәнлеген башкара иде Садри әфәнде. Истанбул университеты өчен иң әүвәл Садри Максуди укытучы, хукук тарихы юлында беренче адымнар ясаучы галим буларак тасвирлана. Аның язган әсәрләре, калдырган мирасы бүген дә актуаль. Истанбул университетында ачылган Садри Максуди исемле хукук тарихы үзәге җитәкчесе профессор Фәтхи Гедекле безнең белән очрашып, Садри әфәнденең күренекле бер шәхес булуын аерым билгеләп китте.
Сіз бір ғалим боларақ, шахыс боларақ, нинди дәрісілер алды аласыз Садри Максуди өрнегінде? Біз Садри Бейін, yani bu çok cepheli kişiliği bizi etkilemiştir. Yani sadece bir alanda değil, birçok alanda kendini yetiştirmiş olması ve o sahalarla ilgili de çalışmalar yapması çok önemli bir şeydir. Özellikle bugün hem Türkiye'de hem dünyada insanlar genellikle yani ilim adamları yalnızca bir konuyla ilgilenirler. Onun dışındaki mevzularla fazla bir ilgileri olmaz ya da hiç ilgileri olmaz diyebiliriz. Yani çok dar bir alanda bilgileri vardır. Bu Kukkine kitaplar avtoru, Türk tillerinin boyluğun bilgilevişi hem gümümün büyük galim bularak Türkiye tarihinde ayrım bir urunga layık Sadri Efendi Maksudov. Turmuşunun 32 yılı Türkiye'de uzdu. Onun gümürü 1957 yılda İstanbul şaharında üzüldü. Күруігізші, татар милләті арасындағына түгіл, хам Түркияда, хам көпкіне иллерді Садри Әфенді Мақсудовның ішшенлігіне юғары бәйе берілі. Біз өз тарихыбызны яратық, білік, үйренік, хам алдағы нәсіллерге де жеткерек. Мақсус татарлар тапшыру үшін Қасым Нұрдинов, Илсур Нафиқов, Стамбул шахары, Түркия. Сіз татарлар тапшыруын қарайсыз программыбызның екінші үлішінде. Татар қызы 2018 есіміне кім лайық? Иң бірінші ол әлбетте татар тілінде қамил етіп сөйлешерге тиіш, халқыбыздың милли ғұрып ғадәтлерін білерге тиіш, йолаларын білерге тиіш, һәм әлбетте өзінің көрсәтә білерге тиіш әлбетте сәхнәдә. Төмендә Бәрәкәт Хәйрия фонды үз эшен башлап җибәрде. Бәрәкәт дигән фонд инде безнең төмендә безнең татар бизнесменнарыбыз белән оештырылган. Тапшыруыбызны Тарихи Ватан сәхифәсе төгәлләр. Қазандағы мемориал жиңу паркы башқалабызның Яңа Савин районында, Ямашев проспекты белән Бондаренко урамы кисерешендә урнашкан. Тыйнаклық, күркәм хылық. Халкыбызның ғұрып-ғәдәтләрен, телен һәм мәдәниетен соклау һәм үстерү сәләте. Бу татар кызларына хас сыйфатлар. Оларның иң-иңнәре Татар кызы 2018 халыкара конкурсында билгеле булды. Бәйгенең беренче этабы Россия төбәкләрендә һәм Татарстан Республикасы районнарында узды. Конкурсның финал өлешенә 12 кыз сайлап алынган. Татар кызы 2018 дәрәҗәсенә кайсысы лайык булдысың? Шираттагы видео язмадан белербез. Татар кызы ул шундый бик горур исем беренчедән. Татар кызы әйтәләр бит башта татар кызын ишетәләр, аннар күрәләр дип. Татар кызы беренчедән ул матур итеп сөйләшә белергә тиеш, ягымлы булырга тиеш. Алардан нур балкып торырга тиеш. Ул бүтән кешегә яхшылыкны өләшергә тиеш. Шуның шулай ук ул акыллы булырга тиеш, чибәр булырга тиеш. Бар яктан да килгән. Гомумән әйткәндә. Минем өчен ул беренче чиратта тыйнаклык, мөлаемлык, сөйкемлелек һәм уңганлык, мәрхәмәтлелек тагын. Минемчә, бу иң мөһим сыйфатлар татар кыз өчен. Иң беренче ул әлбәттә татар телендә камил итеп сөйләшергә тиеш. Халкыбызның милли ғұрып-ғәдәтләрен белергә тиеш, йолаларын белергә тиеш һәм әлбәттә үзен күрсәтә белергә тиеш әлбәттә сәхнәдә, кешеләр алдында куркып торырга тиеш түгел, аның күңеле менә шундый милли рух белән сыгарылган булырга тиеш. Татар кызына хас иң асыл сыйфатларны үзендә туплаган гүзәл затлар үз районнарында сынаулар узып, иң лайыклылары дип табылган. Дөресен генә әйткәндә, мин бу конкурска бик нык узак әзерләндем, чөнки бу конкурста әлбәттә татар кызларына безгә милли үзаңны ничек үстерү, ничек йолаларны, ничек дип әйтим, соклау һәм шулай ук үземнең татар кызы, чын татар кызы икәнлегемне үземнең халкыма белдерәсем килә. Шуңа күрә бик нык узак әзерләндем. Төннәр буе икеләргә хәтле төнге икеләргә хәтле әзерләнгән шакларым булды.
Татар кызы матурлык бәйгесе генә түгел, аның мәгънәсе күпкә тирәнрәк ди жюри язлары. Иң иңен сойлап алу җиңеләрдән булмагандыр. Кыска гына вакыт ичендә кызлар үзләренең иң матур сыйфатларын күрсәтте. Конкурста 18 яшьтән алып 25 яшькә кадәр кызлар катнашты. Бер караганда бу ярыш булса да, катнашучылар арасында дустана мөнәсәбәт. Кызларны татар милләтенә булган хөрмәт һәм мәхәббәт хисләре берләштерә. Дөресен генә әйткәндә, көндәшлек бөтенләй сизелми, без кулыбыздан ни килә, барысын да эшләргә риза, бер-беребез өчен бик каты дуслаштык. Шуның өчен бу көн әзрәк күңелсезрәк тә, без инде алай еш күрешә алмабыз. Менә шуның өчен мин бернинди көндәшлек тә сизмим. Татар кызы конкурсының җиңүчесе итеп Балтач районыннан Гүзәл Габдрахманова лаек булды. Ул октябрь аенда узачак халыкара татар кызы 2018 бәйгесендә Татарстан данын яклаячак. Ләйсән Вафина, Татарлар, Казан. Төмән өлкәсендә бәрәкәт ярдәм итү фонды үзенең изге эшен башлап җибәргән. Әлеге фонд проектлары белән өлкә халкы Рамазан аенда узган ифтарлар да якыннанрак таныша алды. Бәрәкәт фондын оештыру чараларының кылган гамәлләре, киләчәккә планнары хакында үз хәбәрчеләребез. Дин галиме Дмитрий Синюков ураза гаете бәйрәме намазыннан трансляция алып бара. Ай бу ел мөселманнар белән бергә ифтар кылды. Рамазан ае аңа юмарт ай булып истә калган. Действительно милостыня, помощь бедным, помощь своей общины и помощь тем, кто находится за пределами мусульманской общины. Это, на мой взгляд, да, это одно из самых важных в практике соблюдения поста. Не только пищевые, диетарные, да, воздержания, а именно нравственная работа с собой. Бүгенге ифтар безнең посвященный благотворительный фонд Бәрәкәт башлаган бына. Без ифтарда да ябез ивакларны, апаларны, абыйларны, да, в общем, то кем килгеләде, шал килгеләде. Рәйхана Баязитова Рамазан ае дәвамында Ялутыр мәчетендә ифтар өстәлен әзерләгән. Изге айда кешеләр яхшы эшләр башкарырга ашкынып торалар. Бәрәкәт хәйрия фонды белән танышырга шәһәрнең актив кешеләре килгән. Ялутыр мәчете имамы Раил хәзрәт Мәхмүтов вагазлар вакытында ярдәмгә мохтаҗ кешеләргә булышу хакында сөйли. Бүгенге ифтар турында әйткәндә, Бәрәкәт фондыннан үткәрәбез. Бу инде безгә бер яктан күңелгә әйбәт төмән кешеләр, төмән байлар дип әйтәйгә, әмма безгә бер внимание обращает итеп, безне искә төшереп, безнеке мөселманнарга тажы ифтарлар үткәреп китүләре бу берләштерү. Бу түлке Ялтырны гына түгел, төмән белән Ялтырны бергә берләштерү. Вазифасы бик яхшы эшләр инде. Бәрәкәт фонды төмән өлкәсендәге авылларда һәм шәһәрләрдә ифтарларны уздыруны да үз өстенә алган. Ифтарларга килгән кешеләр белән тагын бер тапкыр аралашу мөмкинлеге дә әле бу. Бәрәкәт дигән фонд инде безнең төмәндә безнең татар бизнесменнарыбыз белән оештырылган. Аның җитәкчесе Ринат Хамзиуллы Насыров һәм бизнесменнардан булышучы Хуснудинов Ривали Шатулы. Менә бу төрле зур-зур эшләрне алар күтәрүчеләр, алар ярдәмчеләр. Иң беренчедән ул менә ятим балаларга ярдәм итү эше. Аннары соң балаларның төрле ситуацияларга туры килеп, менә өйләр янып китеп, шулай менә шундый авыр хәлләргә калган вакытта без үз татар халкыбызга, үз татар балаларыбызга булышырга тырышабыз. Төмән өлкәсенең эшмәкәрләргә ярдәм итү ассоциациясы һәм гади кешеләр 2018 елның маенда Тубыл районындагы Фазыйловларның ишле гаиләсенә иске йорттан яңа өйгә күчәргә ярдәм иттеләр. Бездә ятим бала юк дигән проект эшләтеп җибәргәннәр. Мы с сестрами не остались в стороне, пришли, потому что мы знаем о работе этого фонда. Мы
пытаемся какую-то помощь, свое содействие в этом, в развитии этого фонда проявить. И поэтому сегодня столько народу собралось в этой мечети. Хайриячилекне гадәткә кертергә һәм аны күтәрергә кирәк дип әйтә җирле мәчет имамы Абдулла Абдулов. Мәчетебез инде 3 ел буе иганәшләр һәм гади халык, мәхәллә кешеләре охшасына төзекләндерелә. Төрле кеше килә. Бай кешеләр дә, мохтаҗ кешеләр, ярлы кешеләр дә килә. Шуның өчен монда менә бу бит тегене безнең кардәшләрнең бердәмлек күрсәтә. Мусламаннарның бердәмлеге һәм без тегеттәге бай кешеләр тәкәбирләнмиләр. Ярлы кешеләр, мохтаҗ кешеләр белән бергә бер табанда утырып, бергә авыз ачалар, бергә ашыйлар, бер-берсенә ихтирам итәләр, кардәшлекне, теге кардәшлек сыйфатларын күрсәтәләр. Бу, алхамдулилла, менә Аллаһ Тәгалә риза булсын, менә олы зур эш дип уйлыйм. Төмән шәһәренең Җәмих мәчетендә Бәрәкәт фондының эшенә ярдәм итү өчен 500-дән артык кеше җыелган. Әлеге оешманың төп эше ул кешеләрне ярдәм итәргә өндәү генә түгел, аларны изге гамәлләр ясауда берләштерүдә. Бу Бәрәкәт дигән фонд ярдәме белән алхамдулилла монда Риваль Хуснутдинов һәм дә Насиров Ринат ярдәме белән менә бу фонд бүгенге көндә без мәчеттә алхамдулилла ифтар уздырабыз. Бәрәкәт фонды төрле проектларны үз истенә алган, шулай ук оешмага ярдәм итүче волонтерлар да кирәк. Роза Диатулина, София Хайруллина, Татарлар, Төмән өлкәсе. Қазаныбыз белән бөтен дөнья қызықсына таныша. Бу урында аның тарихи урыннары, истәлекле биналары белән таныштыруыбыз бик урынлы булыр. Иғтибарыгызға тарихи ватан сәхифәсе. Қазандағы мемориал жиңу паркы башқалабызның Яңа Савин районында Ямашев проспекті білен Бандаренко урамы кесілішінде орнашқан. Парк мейданы яқынша 50 гектар. Парк 1970-ші йылларда негізленген, созлықта орнашқан. Бүйік ватан соғышының күннәрі саны бойынша 1418 ағаш отыртылған. Мемориал комплекс жиңуның 50 йыллығына бағышланып, яғни 1995-ші йылда ашыла. Бүйік ватан соғышы қаһарманнары истәлігіне мемориал комплексі мәңгілік ут әйленәсінде орнашқан. Бірі мәрмәр тоқталарда СССР-да туған Советлар Бірлігі қаһарманнары, социалистик хизмет қаһарманнары һәм Дон орденының тулы кавалерларының исемләре язылған. Кырык-ике метр биеклектәге жиңу стелысы паркның Ямашев проспекты яғында орнашқан. Оның битләүендә қылышлы суғышшы һәм қолына бала тұтқан она тұралар. Стелының ұшында жиңу тожы орнашқан. Паркта ашық хауада Бүйік Отан соғышы дәуіріндегі хәрби техника көргәзмәсі орнашқан. Мұнда танықлар, бронлаштырылған хәрби күзәту диверсион машинасы, БТР-1, БТР-2, хәрби десант машиналары, танықларға қоршы артиллерия туплары, өз ерішлі артиллерик жайланмалар, ұшқышлар, бұралақлар һәм башқа техника көрсәтілген. Паркта теге бу ғаскер түрләренә бағышланған аллейләр бар. Аларның берсе һәләк булған соғышыларның тол хатыннарына бағышланған. Yeah.
Бүгінгі сіздің білен сау болашабыз. Құрметлі тамашайшыларыбыз, біз сіздің сұрау тәғдимлерігізіні көзде тұтып үшілейбіз. Хабарлешіп ешейік. Сау болығыз.